Габделфат Сафинның иҗаты 1993 елда башлана. Шәмсия Җиһангирова сүзләренә һәм Илфат Давлетшин музыкасына язылган «Ак күлмәгем» дигән җыр Габделфат Сафинга исем алып килә. Инде бүгенге көндә дә Габделфат Сафинның репертуары байый бара. Уңышлы җырларның берсен сез бүген хит-парадта ишетә алачаксыз. Мин сине бирмәмен ятларга. Очраштык, кавыштык, бик серле, ярату үзе бер мизгелеме. Күрдем дә үлдем дип юрау бар, нәкъ шулай таптым бит мин сине. Мин сине бирмәмен беркемгә, бирмәмен бер кайчан ятларга. Кояшта җирдәме, айдамы, язылыр сөюем хатларда. Мин сине бирмәмен беркемгә, бирмәмен бер кайчан ятларга. Кояшта җирдәме, айдамы, язылыр сөюем хатларда. Худайдан үтенеп сорыймын, сен миңа бик кирәк, танмыйча мәхәббәт иленә дә кипсәйде пар булып пар йөрәк. Мин сине бирмәмен беркемгә, бирмәмен бер кайчан ятларга. Кояшта җирдәме, айдамы, язылыр сөюем хатларда. Мин сине бирмәмен беркемгә, бирмәмен бер кайчан ятларга. Кояшта җирдәме, айдамы, язылыр сөюем хатларда. Язмышның дулкыны капканда, сыена мәхәббәт ярына. Син минем мәңгелек причалым, син минем мәңгелек ярымда. Мин сине бирмәмен беркемгә, бирмәмен бер кайчан ятларга. Кояшта җирдәме, айдамы, язылыр сөюем хатларда. Мин сине бирмәмен беркемгә, бирмәмен бер кайчан ятларга. Кояшта җирдәме, айдамы, язылыр сөюем хатларда. Кояшта җирдәме, айдамы, язылыр сөюем хатларда. Кояшта җирдәме, айдамы, язылыр сөюем хатларда.